Сәхнәдә район башлыгы Сабантуй шибәре бәйгесенә йомгак ясап катнашучы гүзәлләрне тәбрикли. Инде 10 еллык тарихы булган бу бәйге үзе бер тамаша. Энергетик мәдәният сарае сәхнәсендә кызлар аш-суга, осталыкта да, җыр теллелектә дә, җир биюгә хирслыкта да үз үзләрен тотышлары буенча да сыналды. Башында район башлыгы торган комиссия карары белән быелгы Сабантуй шибәре исеменә Зәй кызы Илсия Султанова лаек булды. Ей вручается корона, лента, диплом победительницы конкурса и главный приз – путевка на море стоимостью 50 000 рублей. Поздравляем! Сабантуй кунаклары рәхәтләнеп артистлар белән бергә җырлап биек күңел ачканда көрәш мәйданында батырлар алышы кызганнан-кыза барды. Халык алдына бил алышырга чыккан егетләрнең һәркайсы мактауга лаек. Милли көрәшне үз итүчеләр келәм янына җыелды. Быелгы көрәш 2011 елда туган һәм алардан кечерәк яшүсмерләр чыгышы белән башланды. Зурлар арасындагы бил алыш 5 төрле үлчәү авырлыгында узды. Ветеран көрәшчеләр арасында аерым бил алышлар барды. Финалда Булат Гадершин, Азат Кашапов, Илнар Хайруллин көрәште. Зәй Сабантуй батыры булып Чаллы егете Илдар Хәмитов калды. Яшьләр арасында абсолют батыр исемен Руслан Хантимиров алды. Абсолют батырларга традицион тәкә һәм акчалата сертификат тапшырылды. Круг по счету. Киттек әйдәгез җегетләр. Молодцы, молодцы. Зәйнең 370 еллыгы хөрмәтеннән быелгы Сабантуйда көрәш батырына да автомобиль каралган иде. Жирәбә буенча машина ачкычын Илнар Галимов алды. Батырларны район башлыгы Разиф Кәримов та тәбрикләде. Киләчәктә дә Зәй безнең данын югары тотыйк, бергә булыйк. Бердәм булыйк, мотор итеп эшлик, мотор итеп ял итик. Сабантуйлар белән киләсе елларда да исән-имин булып очрашырга ясын. Бәйрәм программасы милли уеннар, бәйге ярышлар, дәртле җырларга бай булды. Көн дәвамында зур сәхнәдә республикабызның танылган татар эстрадасы йолдызлары берсен-берсе алыштырды. Зәйлеләр Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов Бәллүр триосы чыгышларын алкышлап кабул иттеләр.